Яшәү ифрат та кызык нәрсә. Хай, кешегә гомернең аз бирелүләре инде. Өлкәнәя төшкәч, кеше бу хакта күбрәк уйлана икән ул. Яшәү вакыты шикләнгән саен адәм баласына һәр туган якты көн зур бүләк, зур бәйрәм кебек тоела. Һәр нәрсәдә бәхет күрә ул. Кояш чыга — бәхет, ай калка — бәхет. Йыллар матур килә, моннан да зур бәхет юктыр өлкәннәр өчен. Шушы фикер тормыш ыгы-зыгысыннан, аның көндәлек ыбыр-чыбырыннан өстенрәк, югарырак торырга өйрәтәдер адәм баласын. Шунлыктан мөмкин кадәр изгелек кылып каласы килә аның. Бүген сүзем шундый изге күңелле, олы җанлы шәхесләрнең берсе. Урта Терешка авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Джумаев Рәхимҗан Мотыгулла улы хакында. Бүген ул үзенең олы 75 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны тормыш иптәше һәм барча балалары, 7 оныгы, 1 оныкчасы, кияү киленнәре, кода-кодагылары котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 75 ел элек якты дөньяга безнең өчен иң кадерле кешебез, газизәткәебез, сөекле тормыш иптәшем, бабакаебыз 8нче бала булып туган булган. Гади авыл баласы буларак урта мәктәпне тәмамлап, колхозда эшли башлый. Яше тулгач аны армия сафларына алалар һәм 3 ел ул хәрби хезмәтен намуслы килеш үтәп, янәдән туган авылына кайта. 1969 елның 14 апрелендә авылдашы Мәгфүрә Нурали кызы белән тормыш корып җибәрәләр. Тату гаиләдә 1 елдан кызлары туа. Аңа Гөлсинә дип исем бирәләр. Шул вакыт тынгысыз әтиебез белемен арттыру теләге белән Жадовка совхоз техникумына укырга керә. Аны тәмамлап терлекчелектә хезмәт юлын дәвам итә. Еллар узып, бәхетле гаиләдә икенче кызлары Гөлисә һәм уллары Радик туа. 1980 елда авыл җиреннән алар гаиләләре белән Новоспасская бистәсенә күчеп китәләр. Әтиебез биредә дә шул һөнәре буенча колхозда терлек табибы булып эшли. Сабыр, тырыш әти-әниебез бер-берсен яратып, тугрылыклы булып 52 ел инде бергә гомер итәләр. Безне эшне сөяргә, намуслы булырга өйрәтеп үстерделәр, дөрес тәрбия бирделәр. Тиешле белем биреп, олы тормыш юлына бастырдылар. Без үз гаиләләребезне корып, әти-әни тирәсенә урнаштык. Аларга һәр вакыт ярдәм итеп яшибез. Туган нигезебезнең учагын сүндермичә, саклап, балаларыңны, оныкларыңны үз яныңа җыеп, колач җәеп каршылап, аркадан сөеп озатып калучы әтиебезгә теләкләрнең иң олысын телибез. Киләчәктә дә Аллаһ Тәгалә биргән гомерне ныклы сәламәтлектә, кайгы-хәсрәт күрмичә, шатлык, куанычлар белән үткәрергә язсын. Син әле шулай ук бер үк яши бир. Туган йортка, туган нигезгә кайтып, кунак булып, ниндидер файдалы эш эшләп, хөрмәт күрсәтеп китү безнең өчен зур бәхет. Шул чакта нинди татлы хисләр кичергәнебезне үзебез генә беләбез. Өебез әле нур чәчеп, ризыклар мул булып, барыбызның да игелегебезне күреп, бер-беребезгә куанып, терәк булып, озын-озак, исән-сау булып, сезне шатлыкларыбыз белән сөендереп яшәргә язсын. Бәхетле, тыныч картлык телибез сезгә. Көннәрегез парлы шатлыкта үтсен. Гел шулай көләч, ягымлы булып, безне сөендереп яшәгез. И Раббым, рәхмәт бүген дә, әти диеп шатланып, юбилеең белән котлый гәле, олы йөрәк китсен җанланып. Әти, әткәй, әтиебез безнең, әйтеп туя алмыймыз сүзне. Без бәхетле әти-әни белән туган нигез көтә бит безне. 3 балаңа булдың яхшы әти, кызларыңны йомшак назладың, хатыныңа сөекле ир булдың, дәвәт иде 7 оныгың. Әй син картлык, бераз сабыр итче, сәламәтлек телик әтигә, тигезлектә сәламәтлек белән шатланышып яшик гел бергә. Рәхмәт әти сиңа барсы өчен, яхшылыгың кайтсын үзеңә, күңел тынычлыгы юлдаш булсын, картлыгыңның якты көзендә. Хөрмәтле Рәхимҗан Мотыгуллович, чын күңелдән без дә сезне шушы олы юбилеегыз белән котлыйбыз һәм якыннарыгыз юллаган матур җырны сезгә бүләк итеп тапшырабыз. Бәхетле булып, тыныч картлык кичерегез.
turmuş yoluna senin örneginde yaşaganda sınatmağız ömür boyuna tuğan günning zor kunasin kadirli biz gaziz keşebes kin köngülle sabır adiyebes rahmat aytıp sina yaşibes tuğan günning zor kunasin kadirli biz gaziz keşebes kin köngülle sabır adiyebes rahmat aytıp sina yaşibes turmuşubuz jaylığına para әттейбіз тірәк bulğanığa яқты yüzü жылы сөзі білән яшәүгә дәрт биреп торганığa туган көннең иң зур кунагы син кадерле без газиз кешебез киң күңелле сабыр әтиебез рахмәт әйтеп сиңа яшибез туган көннең иң зур кунагы син кадерле без газиз кешебез киң күңелле сабыр әтиебез рахмәт әйтеп сиңа яшибез туган көннең иң зур кунагы син кадерле без газиз кешебез киң күңелле сабыр әтиебез рахмәт әйтеп сиңа яшибез туган көннең иң зур кунагы син кадерле без газиз кешебез киң күңелле сабыр әтиебез рахмәт әйтеп сиңа яшибез киң күңелле сабыр әтиебез рахмәт әйтеп